әйтәбез. 294 хадис. عن أبي هريرة خبارته قال رسول الله الله نشهد صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء سيدا. Шындыкта һәр бер гамәлнең хуҗасы бар. Ягъни бүтән гамәлләрнең ниндидер яхшырак гамәле бар. Яхшырак дәрәҗәсе белән бөек булган гамәл бар. Әгәр гамәлләрне алсак. Ва инна саййидал маҗалиси قبالة القبلة لكن мәҗлеснең хуҗасы, ягъни мәҗлеснең иң яхшы урыны, мәҗлес инде утыра торган урын. Утыра торган урынның иң яхшы урыны ул да булса кешеләр кыйблага карап утыра торган урыны. Кешеләр кыйблага карап утыра торган урыны. Бу хадиснең дөрестлегендә галимнәребез арасында капма-каршылык бар. Ләкин кайбер галимнәребез бу хадисны сахих дип әйтәләр. Шуларның берсе ул Шейх Альбани рахимахуллах. Шуңа күрә әгәр бигрәк тә гыйбадат мәсьәләсендә, Коръән укыганда, дуга кылганда, Аллаһны искә алганда, зикрләр кылганда утыралас икән кыйблага карап утыр. Кыйблага карап утыр. Һәм кыйблага карап утырсаң, ягъни моның хәсәнәте күбрәк булачак. Әлбәттә, бүгенге көндә кайбер кешеләр бу мәсьәләгә артыклык бирәләр. Алар уйлар, әгәр дә син кыйблага карап утырмасаң, Коръән укыганда, инде зикр кылганда, дуга кылганда бу гынах дип уйлыйлар. Юк, бу гынах түгел. Кыйблага карап утырмасаң да ярый, ләкин кыйблага карап утырсаң яхшырак була. Бигрәк тә гыйбадат мәсьәләсендә, Коръән укыганда һәм башкасы кыйблага карап утырсаң яхшырак була. Баракаллаһу фикум.